Шураның төп максаты укучыларны техник иҗатның бер төре булган авиа модельләштерү юнәлешенә тарту. Гади самолет модельләрен үзләштерү, очкычларның аэродинамика нигезләрен гамәлдә сынап карау. Ярышта гомуми белем бирү мәктәпләре белән бергә мәктәптән тыш эшләр үзәгенең техник модельләштерү берләшмәсендә шөгыльләнүче укучылардан торган команда да көч сынашты. Балаларга бик нык ошый. Менә һәр мәктәп шушындый матур самолетлар ясап килгән. Тырышканнар, ясаганнар, әзерләнгәннәр. Biz bu konkursımızın kileşekte de özümüzün planga kırtıp her yıl sayın Türkiye'ye isteplep duramız. Катнашырга барлыгы 10 мәктәп теләк белдергән. 3 укучыдан торган команда үзләре белән самолетларда ясап алып килгән иде. Сынаулар 3 урында бер үк вакытта башланып китте. Командалар очкычларны мишеньга тидерүдә, еракка очыртуда һәм һавада озак вакыт очып баруда ярышты. Егетләргә бу конкурс бик кирәк. Икенче елга шулай итеп актив булып катнашырга җыенабыз. Тыныч тормыш өчен рәхмәт конкурсында катнашабыз. Бу конкурс безгә бик ошады. Мәктәптә әзерлектәр бик озак үтте. Бу конкурс 3 турдан торды. Һәм һәрберсендә без бик теләп катнаштык. Мин бу ярышта катнашуыма бик шатмын. Без бу ярышка күпме көчне куйдык, бик күп әзерләндек. Һәм, наверное, без җиңдек дип уйлыйм. Biz Müslüm lisey укучылары, biz bu конкурска бик теләп катнаштык. Без лицейда аларны бик ошаттык, әзерләндек. Безгә бу конкурс бик ошый. Этапларның нәтиҗәсе маршрут кәгазенә язып барылды. Ярыш азагында очкычлар саналды һәм җиңүчеләр билгеле булды. Беренче урынга Мөслим гимназиясенең гимназистлар командасы чыкты. Икенче урында Әмәкәйнең Адреналин командасы, Стрижи исемле Рушуга мәктәбе командасы өченче урынга лаек булды. Призлы урын алучыларга район мәгариф идарәсе һәм мәктәптән тыш эшләр үзәгенең мактау кәгазьләре, катнашкан һәр командага сертификатлар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.